Hayırlı erте, Tur efirde Tatarstan yanılıkları stüdiyada men Oyzila Batırxanova bizning bugungi shiğarılışta. İnvalidlar 10 günlüge devam ete. Buğa rayonunun Qozandagı yoktaşlık jamiyet aktivistleri tuğan yoklarında hayriye şarasını uyuşturdu. Covid'dan прививка ясатмаган хезмәткәрләрне эштән читләштерү дәвам итә. Чынлыкта кагыйдәләр ничек үтәлә? Алимент түләмәүчеләрне нишләтергә иҗтимагый палатада проблеманы хәл итү юлларын эзләделәр. Бүген Ватан геройлары көне шул уңайдан Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов республика халкына мөрәҗәгать итте. Бу бәйрәм төрле чорларда халкыбыз һәм дәүләтебез мәнфәгатьләрендә ихлас тырышлык куйган, сугышчан һәм хезмәт батырлыклары кылган фидакарларны, ватанның данлыклы улларын һәм кызларын хөрмәтләү йөзеннән булдырылды. Советлар Союзы геройлары, Россия Федерациясе геройлары, социалистик хезмәт геройлары һәм Россия Федерациясе хезмәт геройлары, Изге Георгий ордены һәм Дон ордены кавалерлары безнең өчен батырлык һәм кыюлык, үз-үзеңне аямыйча туган илгә хезмәт итү үрнәге булып тора. Ватан геройлары турында якты истәлекләрне кадерләп саклау, исәннәрен һәр чак игътибар үзәгендә тоту безнең буының өстенлекле тарихи максаты. Варислар алдындагы улы бурычы дилә Рөстәм Миңнехановның мөрәҗәгатендә. Яңа диагностик эшләнмәләр, үсеп килүче буынны укыту, төзелеш, аеруча куркыныч җинаятьләрне ачу. Уларның барысы артында көн саен төрле өлкәләрдә хезмәт куючы кешеләр тора. Алар табиблар, укытучылар, төзүчеләр, юристлар, башка мактаулы һәм кирәкле һөнәр ияләре. Татарстан премьер-министры Алексей Песошин Казан Кремлендә хезмәт алдынгыларына, мәдәният, сәнгать хезмәткәрләренә Россия һәм Татарстанның дәүләт бүләкләрен тапшырды. Алар арасында төбәк тарихын өйрәнүче, язучы, журналист Илдар Кыямов та бар. Benim Tatar ziyalыларының вәкиле буларак бер теләгем дә бар. Республикабыз хөкүмәте киләчәктә дә татар телен саклау юнәлешендә мәктәпләрдә татар телен укытуна, әдәбиятын укытуна, мәдәниятны яшьләребезгә җиткерүне, киңәйтү юлларын, ниндидер механизмларын алга таба уйлап дәвам итсә иде. Һәм бу минем уйлавымча халыклар дуслыгының иң күркәм, иң матур чагылышы булыр иде. Һәм менә бу эшләгән эшләр дә, башкарылган хезмәтләр дә тагын да үзенең киңрәк нәтиҗәсен бирер иде кебек. Календардагы һәр бәйрәм кешеләргә һәм аларның проблемаларына игътибар итү өчен өстәмә сәбәп. Декабрьнең 1-10 көнлегендә мөмкинлекләре чикләнгән кешеләргә аерым игътибар бирелә. Буа төбәгенең Казандагы якташлар җәмгыяте дә ел саен район җитәкчелеге белән берлектә хәйрия чаралары үткәрә. Бу хакта тулырак хәбәрчеләребез язмасында. Картлык шатлык түгел диләр. Бигрәк тә ялгызын гомер кичерергә калса, өлкән кеше тәрбиягә генә түгел, җылы сүзгә, якты карашка да мохтаҗ. Шушы көннәрдә якташлар җәмгыяте президенты Ирек Закиров, район башлыгы Рәнис Камардинов белән Буа шәһәренең картлар һәм инвалидлар интернаты йортында булды. Безне гел каршы алалар, гел алар актив, җырлыйлар да, бийләр дә, безгә төрле уеннар да күрсәтәләр. Шуңа күрә анда кергә үзенә күрә тоже бер шатлык безгә аларны күреп, күңелләрен күреп. Буа районы якташлар җәмгыяте эшчәнлегендә хәйрия чаралары аерым игътибар үзәгендә дип белдерде Ирек Закиров. Мин бүген Буа якташлар җәмгыятенең җитәкчесе буларак та һәм безнең республиканың иҗтимагый палатасы әгъзасы буларак та катнашам бу чараларда. Biz birinci çiratda kartlar yurtunda bizning бүләкләребезне бирәчәкбез. Кадер хөрмәттә яшәгән өлкәннәр өчен кунаклар тансык. Пандемия чорында аралашу мөмкинлеге булмады. Рәхмәт бик зур барсыннарга да. Нәрсә кирәк шуны бирәләр. Интернат җитәкчелеге ярдәмгә мохтаҗлар өчен сәламәтлекне ныгытуга юнәлдерелгән яңа алымнары белән таныштырды. Сулыш юлларында һава җиренә сулыш юлларын Өлкәннәрнең яшәү һәм тернәкләндерү шартлары белән танышканнан соң кунаклар Мулланур Вахитов исемендәге гимназиядә булды. Буа районында инклюзив белем бирү модели кулланыла торган бердән-бер белем йорты. Кунаклар мөмкинлекләре чикләнгән балаларның дәресләрен грант акчасына төзекләндерелгән спорт мәйданчыгын карады. Сезнең килүегез безнең өчен бик күңелле күренеш булды.
Үзе дә шушында белем алган Ирек Закиров өчен әлеге мәктәп укучыларының уңышларга ирешүе аеруча кадерле. Гимназия директоры мөмкинлекләре чикле балаларның конкурсларда призлы урыннар алуын билгеләп үтте. Нәкъ шул балаларга атап гимназиягә район һәм Татарстан Республикасының Иҗтимагый палатасы исеменнән акчалата сертификатлар тапшырылды. Мөршидә Җиһан, Гакил Камалетдинов, Татарстан яңалыклары. Республикада инвалидлар декадасы дәвам итә. Россия Федерациясы Дәүләт Думасы депутаты Марат Нуриев Казанның Яңа Савин һәм Авиатөзелеш районнарында берничә гаиләдә булды. Кирилл Лушкиннар гаиләсендә 3 кыз тәрбияләнә, берсенең физик мөмкинлекләре чикләнгән. Марат Нуриев Даша белән аралашты, уенчыклар планшет бүләк итте. Өлкән кызлар сынлы сәнгать белән шөгыльләнәләр. Депутат аларга иҗат өчен җыелмалар тапшырды. Фаттаховлар гаиләсендә 4 кеше, гаиләнең өлкән агзалары инвалидлар. Гаиләнең керемнәре аз. Ноябрь аенда Гөлсинә Фаттаховага инсульт була. Ул мөстәкыйль рәвештә йөри алмый. Марат Нуриев аңа инвалид коляскасын сатып алып бүләк итте. Тизрәк савуын теләде. Роспотребнадзор оешмасының таләпләре катгый. Ковидтан прививка ясатмаган хезмәткәрләрне эштән читләштерү дәвам итә. Чынлыкта кагыйдәләр ничек үтәлә соң? Тулы вакцина ясатучыларга гына яшел ут. Хәзер прививканың 2 компонентын да ясаткан, битлеге һәм QR-коды булучылар гына эш урыннарына кертелә. Татарстанның күп кенә предприятиеләре кагыйдәләрне төгәл үти. Биредә әйтик, барысы да ел башыннан ук прививка ясаткан. Кирү юлында хәтта QR-кодны да сорамыйлар, чөнки аннан башка турникет ачылмый. Без төрле сәбәпләр белән прививка ясатмаучыларны эштән чыгардык. Алар вакцинацияны узарга теләмәде. Безнең компаниядә андыйлар 18 кеше, барлыгы 7500 кеше эшли. Мәктәпләрдә 30 педагог эштән читләштерелгән. Работники школ, они работают с детьми, мы работаем с детьми. Поэтому Укытучы гомумән мәктәп хезмәткәрләре балалар белән эшли. Шуңа күрә мәгариф системасы дисциплинаны, тәртипне, гаделлекне ярата. Мәктәпләрдәге педагогика коллективлары озакка сузмыйча, үзләренә һәм мәктәп җитәкчелегенә проблемалар тудырмыйча, вакцинаны вакытында эшләтергә киңәш итәм. Роспотребнадзорның Татарстандагы идарәсе белгечләре хәзер предприятиеләрдә рейдлар үткәрә. 20 декабрьдән тагын бер кагыйдә гамәлгә керә. Ялган документлар күп булу сәбәпле кагаз метатватлар кулланыштан чыга. Ләлә Зайнуллина, Айнур Вәлиәхмәтов, Ринат Сәхибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Россия үзәк сайлау комиссиясы утырышында федераль җыенның Дәүләт Думасы депутатларын сайлауга йомгак ясалды. Исегезгә төшерәбез, сайлаулар 17, 18 һәм 19 сентябрь көннәрендә узды. Үзәк сайлау комиссиясы җитәкчесе Элла Панфилова төбәкләрдәге сайлау комиссияләренең барлык әгъзаларына рәхмәт белдерде. Безнең республикада алар 20дән артык кеше. Татарстанга бер генә җитди кисәтү дә булмады. Дума сайлауларыннан тыш бездә Дәүләт Советына өстәмә депутатлар сайлау, шулай ук җирле үзидарә органнарына депутатлар сайлау узды. Республика үзәк сайлау комиссиясе рәисе Андрей Кондратьев 2021 елгы электрон циклның уникальлеген билгеләп үтте. Сайлау кампаниясе ачык, югары конкурентлы һәм технологик таләпләргә җавап бирерлек итеп оештырылды. Яңалыклар чыгарылышын кайгылы хәбәр белән дәвам итәбез. Филология фәннәре докторы профессор Озат Әхмәдуллин вафат. Әдәбият галиме, театр белгече һәм тәнкыйтьчесе Озат Әхмәдуллин урта мәктәпләр өчен татар әдәбиятыннан дәреслекләр язу, уку-укыту әсбаплары төзү өлкәсендә дә актив эшли. Шулай ук ул Язучылар берлеге идарәсе һәм аның президиумы әгъзасы. 16 ел буена әдәбият фондының Татарстан бүлеге идарәсе рәисе була. Озат Әхмәдуллин белән хушлашу мәрәсиме бүген көндезге сәгать 1дә Казан шәһәренең Николаев урамы 5-нче йорт янында була. Татарстан телерадиокомпаниясе мәрхүмнең туганнары, якыннарының тирән кайгысын уртаклаша. 2 миллиард ярым сум ата-аналарның балаларына алиментлар буенча бурычлары шул кадәр. Дәүләт әлеге бурычтан нибары 5тән 1 генә түләттергән. Татарстан Иҗтимагый палатасында суд приставларына бу проблеманы ничек хәл итәргә кирәклеге турында сөйләштеләр. Үз балаларына алимент кына түләмәскә булсын. Кайбер ата-аналар төрле сылтау таба, акча карталарын югалта, милекләрен туганнары исеменә яздырта, башка төбәкләргә яшәргә китә. Иҗтимагый палатада андыйларга карата таләпләрне катгыландырырга, чит илгә чыгуны тыю, карталарын эзүдән тыш машина йөртү хокукында шикләргә тәкъдим итәләр. Вендетту устраивают там из
Кайбер ирләр хатыннарына үч итеп тә алимент түләүдән кача. Янәсе ул баласына алимент түләмәсә, хатынына начар була. Нәтиҗәдә бала ярдәмчесез авыр хәлдә кала. Ә бит балага начар булса, бу зур җаваплылык шул исәптән әти өчендә, әни өчендә. Татарстанда алимент түләмәгән өчен 38 мең эш кузатылган. Кайбер ата-аналар үз балаларын еллар буена күрмичә яши. Суд приставларында тәнкыйть утын алдылар. Алар кайберәүләрдән еллар буена бурычларны түләттерә алмый. 2021 ел өчен бурычлардан кайтарылган сумма 450 миллион сум. Быел без узган ел белән чагыштырганда 71%-ка күбрәк түләттердек. Шуңа да карамастан бурычлар әле күп. Наладить более жесткую дисциплину. Суд приставлары хезмәтенең катгыйрак дисциплинасын җайга салырга кирәк. Бурычлар буенча бер генә эштә читтә калмасын, үз вакытында хәл ителсен иде. Ә иң мөһиме, үз балалары язмышында катнашырга теләмәүчеләргә гынты ясауның яңа үтемлерәк юлларын табу. Фарис Мөхәммәтов, Инна Данилова, Ира Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез алдагы минутларда. Казанның зур сәүдә үзәкләрендә намаз уку бүлмәсе ачылу дәвам итә. Менделеев үз дизайн кодын эшләргә карар кылган беренче кечкенә шәһәр. Яңа елны кайда каршыларга 31 декабрьдә Мәскәү-Казан арасында беренче чартер рейс ачыла. Күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр өчен республика махсус китапханәсе дөньяга чын тәрәзә булып тора. Техник яңарыш ягыннан да китапханә заманнан калышмый. Электрон аудио китапларын әзерләүдә, Брайль системасы буенча яңа китаплар бастыруда нәтиҗәле эшлиләр. Иң мөһиме, китапханәдән бер кайчанда кешеләр өзелми. Китапханәче китап укучы билеты буенча флешка белән пластик кейс бирә. Спасибо. Күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр китапханәсендә бу гадәти хәл. Ирина Кузьмина бирегә 10 елдан артык йөри. Хочется читать, во-первых, получать литературу. Ул детектив китап эзләп килгән, аны электрон формада биргәннәр. Китапханәдә иң популяр формат аудио китаплар. Узган гасыр урталарында тавышлар тасмага язылган. Аннан соң аудио кассеталар барлыкка килгән. Хәзер тавышлар электрон форматта языла. Ике махсус принтер белән китапларны мөстәкыйль рәвештә дә бастыралар. Әле генә Гүзәл Яхина романын күчергәннәр. 2 аппаратка принтера за час печатает где-то 4 книги. Ике Брайль принтеры 1 сәгать эчендә 4 китапны бастыра ала. Китапларны басуга әзерләүгә генә күп вакыт кирәк. Шулай ук китапханәдә китап журналлар өчен иллюстрацияләр дә бастырыла. Ә уку залында бөтен республикадан килгән истәлекле архитектура урыннары күргәзмәсе эшли. Это для наших незрячих, чтобы они могли осязать. Бу безнең күрмәүчеләргә әлеге архитектура һәйкәлләренең нинди элементлардан торуын күз аллый алсын, тарихны белүләре өчен кирәк. Шунда ук күргәзмә ярминкәдә эшли. Анда мөмкинлекләре чикләнгән кешеләрдән кулдан эшләнгән әйберләрне сатып алырга мөмкин. Уку залында гадәттә киш кешеләр күп. У нас есть специалист, который проводит, допустим, обучает работе на компьютере. Безнең компьютерда эшләргә өйрәтүче белгечебез дә бар. Ул техника турында сөйли, 2 атналык мультиварка белән эшләү буенча осталык дәресе уздырды. Күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр өчен китапханә дөньяга чын тәрәзә ул. Китапханә 4 меңнән артык кешегә хезмәт күрсәтә. Фарис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Татарстан яңалыклары. Казанның Горький парк сәүдә үзәгендә намаз уку бүлмәсе ачылды. Ул башкаладагы шундый 7нче бүлмә булды. Чарада Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Самигуллин, Татарстан президенты ярдәмчесе Фәрит Габделганиев, Россия мөселман эшмәкәрләре ассоциациясе президенты Айдар Шаһимарданов катнашты. Намаз уку бүлмәсе Россия мөселман эшмәкәрләре көче белән ачылды. Рәсми ачылыштан соң бүлмәдә беренче намаз укылды, мөфти вәгазь сөйләде. Президентыбыз бер матур сүз әйтте, халал лайфстайл, халал тормыш рәвеше булырга тиеш дип әйткән. Шул нисбәттән без бу өлкәдә юнәлештә эшлибез. Аллаһка шөкер, җиде сәүдә үзәгендә мәчетләр ачылды.
иншалла тагын 3 урын калды. Иншалла аларда да булачак. Халал лайфстайл ул мәчетләр генә түгел, мәктәпләр дә безгә кирәк. Аннан соң мәчетләребез дә булырга тиеш, халал кафелар һәм башкалар. Шуңа күрә бу уртак вазифабыз. Иншалла бергәләшеп без аны башкарырбыз дип өметләнәбез. Киләчәктә намаз уку бүлмәләрен Казанның барлык сәүдә үзәкләрендә, хастаханәләрдә һәм уку йортларында ачарга ниятлиләр. Моннан тыш Чаллыда, Түбән Камада һәм Әлмәттә дә мондый бүлмәләр булачак. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Гаиләдәге буыннар чылбырыда дәүләтнең киләчәге дә балаларга барып тоташа. Демографик проблеманы чишү өчен дәүләт тә елдан-ел яңа программалар тәкъдим итә. Әмма гаиләләрдә балалар саны кими бара. Бу вазгыятьне дин ничек аңлата? Рөстәм хәзрәт Хайруллин вагазын тыңлыйк. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. حرمت الجماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bir aşka şakırdılar. Bik matur gaile, tırışallar ileri de bik yakşı ipotekalarını aldılar. Şunda Kur'an okuyup dua kıldık. Lakin ko'ngilga bik ağır buldu. İde bala tavuşu yok. İleri de var. Enileri de iki yaktan var, bala yok. Işlep, sırav birgeç, işlep bağlar yok digeç. Hazret eli bit ayakka basırga gerek. Hazret bit eli ipoteka, eli tigisi bısı, eli maşınabız da yok deyip. Cemaat Allah'ın rahmeti bilen bala elbette ol emanet. Ol Allah Teala'nın zor bulagi bir alıp qarağız eli. Hazırgı dünyada küp meşirler taralgan. Hatta şulay küte onları balaga uza almıyorlar. Allah bire iken onu alağız. Hem Rabbimiz Allah Kur'an-ı kitabında nersedi? Şeytan sizge kelip aşılık bilen korkutadı. Senin bit ipoteka, eli ışın naşar, eli zarplat beleke jitmez, nindi tağın bala, kalaska küp mıtıra bilesin mi deyip şeytan şunday korkutatırgan fikirlerin sala. Lakin Allah özü cevap bire. Nersedi? Rizıkını birüşe min di Rabbimiz Allah. Şeytan sizge rizık birmidi. Şunda yok. Bir kız kelgen jilap, hazretti. Üçüncü balaga uzdım. İrim kaynana bilen aldırga kuşa. İrim kaynana bilen aldırga kuşa. Eytem namaz okuysaz mı? Kaynana da namaz okuydu. İrim de urazaların tutadı. Lakin aldırga kuşa. Nişliyim? Şunda cemaatül muslimin biz onlarga hem bilirge tiyijbez. Bala aldırı, nek balanı uteru. Allah bire iken şatlanıp alağız. Allah birüşe rizıkның hocası da, bəxtinin hocası da, işigiznin hocası da Allah şunu anlatmağız. Менделеев шәһәренең дизайн кодын график белгиләнешен сойлап алдылар. Бу кече шәһәр өчен уникаль вакыйга. Гадәттә дизайн кодын миллионлы зур шәһәрләр өчен сайлыйлар. Калада яшәүчеләр тәкъдим ителгән вариантларны чагыштырып, үзләре сойлады. Хыяллар өчен гашырга тиеш. Менделеев үз дизайн кодын эшләргә карар кылган беренче кечкенә шәһәр. Залда җәмәгатьчелек вәкилләре элемтә өчен Мәскәү архитектура бюросы командасы берничә атна бергәләп шәһәрнең ничек яшәүе, нәрсәне һәм ничек үзгәртергә кирәклеге, үз исен саклап калу турында фикер алыштылар. Күмәк тырышлык белән шәһәр өчен мөмкин булган дизайн кон вариантлары барлыкка килде. Беренчесе Ушков плитәсе. Химия сәнәгатенә нигез салган Ушковлар күп еллар элек плитәләрне нәкъ менә биредә җиштергән. Химиклар каласының гизен молекула яки М хәрефе рәвешендә сүрәтләргәме. Шәһәр халкы тарихи үрнәкләргә таянып дизайн кодын үзе сайлап алды. Стольная книга «Дизайн-код» именно перспективы развития. Шәһәрнең дизайн коды барысында үзгәртә. Бу истәл китабы нигезендә без районның киләчәккә үсеш юнәлешләрен билгеләргә тиешбез. 200-гә якын кеше Ушков плитәсенә өстенлек биргән. Хәзер ул химиклар шәһәрнең тарихи символы буларак киләчәкне дә билгели. Инвестицион яктан да үзенә җәлеп итә. Ушков плитәсе шәһәр, урам, коймалар, хәтта велосипед юллары интерьерына да туры килергә тиеш. Вот этого я еще не видел. Бренд белән бизәлгән велосипед юлларын бер кайда да очратканым юк әле. Бу юнәлештә илдә беренче булу өчен киләсе елның язына кадәр төзелеш эшләрен башкарып чыгарырга кирәк. Язны көтеп тормаска исәпләре. Менделеев халкы беренче бизәкләрне яңа елны каршылаганда күрә ала.
Фарис Мөхәммәтов, Илмира Җәләева, Илдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары, Менделиев шәһәре. Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе тәкъдиме белән Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясында Гали Җәнәп шагыйрь дип аталган әдәби музыкаль кичәләр оештырыла. Алар татар әдәбиятын барлау һәм халыкка таныту максаты белән үткәрелә. 20 декабрьгә билгеләнгән кичә атаклы шагыйрь Тукай бүләге лауреаты Илдар Юзеев иҗатына багышлана. Тамаша 18 сәгать 30 минутта башлана. Яңа елны кайда каршыларга Татарстан һәм Мәскәү өлкәсендә яшәүчеләрнең тылсымлы бәйрәмне бер-берсендә кунакта үткәрү мөмкинлеге туды. 31 декабрьдә Мәскәү белән Казан арасында беренче чартер рейс ачыла. Кунакларга тагын нинди яңа ел бүләкләре әзерләнә? Хәбәрчебез кызыксынды. Кыш бабай белән күрешергә, Кыл Шәриф мәчетенә сыкланырга, рәхәтләнеп ял итәргә. Мәскәүдә һәм якын тирәдә яшәүчеләр быел махсус чартер программасы буенча яңа елны Казанда каршылый ала. Казанлыларга яңа ел сәяхәтенә Россия башкаласына бару мөмкинлеге туды. Чартер рейсларының бәяләре гадәти очыш бәяләреннән күпкә арзан. Действительно ломает. Бу бик уңайлы, җайлы. Ил буенча гамәлдәге стереотиплардан аерыла. Барысы да гади, аңлаешлы. Барык туристик юнәлешләр билгеләнгән. Бөтен җирдә ышанычлы хезмәттәшләр, транспорт, туплану чаралары барысы да кешеләр мәнфәгатьләре өчен. Яңа ел чартер программасына барысы да кертелгән. Очу, яшәүдән алып, мавыктыргыч экскурсияләргә кадәр бару. Татарстан башкаласында Мәскәүдән килгән туристларны бай яңа ел программасы көтә. Һәркем тарихи урыннарның гүзәллеген күреп, милли ризыкларны татып карый ала. Автобуста җәяүле кичке тематик экскурсияләр, Болгар, Зөя шәһәрләренә бару оештырыла. Казанлыларга Мәскәүдә үз программалары бар. Без ваткыч яктыда, башкалада экскурсияләрдә йөрү, борынгы шәһәрнең истәлекле тарихи урыннары белән танышу. Ике якка да 6 рейска кадәр көтелә. Беренче рейс 31 декабрьгә билгеләнгән. Мәскәү һәр вакыттагыча яңа ел сезонына актив әзерләнә. Теләсә кайсы турист төрле максатчан аудиториялар өчен үзенең уникаль туристик маршрутларын тәкъдим итә. Бу Мәскәү белән Казан арасында субсидияләнгән чартер программасын оештыруның икенче тәҗрибәсе. Көз көнне республикабызда 1000 артык турист кунак булган иде. Фарис Мөхәммәтов, Валентина Васильева, Никита Грахенцев, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Мин Айзилә Батырханова һәм яңалыклар чыгарылышының иҗат төркеме сезнең белән иртәгәгә кадәр саубуллашабыз. Ковид вирусына каршы прививка ясатуны кичектермәгез. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.